1991 елдің ғинуар айынан сыға. Біз журналдың 2016 елғы хандарына күзету яһанык. Быйыл журнал үзенең 25 еллык юбилейын билдәләне. Таугас тауык уран халып, башкорт иле буйлап сапты. Бала булган һәрбер өйдә көткән кунак акбудатлы. Нисә буын бәләкәстәр һине укып үсте ләһә, кәрәклеһең, укымлыһың, һин акбудат мәңге яшә. Тип язды Земфира Акбутина журналдың 1-нче ханында. Акбудаттың тәүге мөхәррире Факия Тугылбаева булһа, хәзерге көндә был йөкте Тамара Юлдашева тарта. Журнал кызыклы, мавыктыргыс булып сыккан өчен редколлегия Айнур Байбулатов, Зөбәҗәт Акбутина, Зөбәйдә Исламова, рәссам Мая Каюмова зур тырышлык һала. Журналдың тәүге 10 ханында гына 6 авторның китапчыгы сыккан. Улар Земфира Сахипованың Тере хәрефтәр, Тамара Искәндәриянең Бир биште бына усым, Гөлнур Якупованың Юмактар, Рәсима Урахсинаның Сәскәле ялан, Миңлегөл Тайсинаның Һандугас йыры һәм якташыбыз әле укучы гына Кайсар Кансуриндың Хәйләкәр төлке китапчыктары. 2016 елда Акбудат журналында Сабир Шәрипов, Нажия Игедьянова, Фәйрүзә Фәткуллина, Мөнир Кунафин, Зөбәйдә Исламова, Земфира Акбутина, Миләүшә Гайфуллина, Әлия Нигъмәтуллина, Гөлсинә Йосыпованың хикәяләре дөнья күрде. Ашу 10 ханда Факиһа Тугызбаева, Кәдим Аралбай, Сафан Әлибай, Гүзәл Сиддиқова, Фәния Чанышева, Риф Мифтахов, Рәмзилә Хисамиддинова, Нияз Сәлимов, Зөһрә Котлыгилдина, Гүзәл Галиева, Тәнзилә Дәүләтбирдина кеүек шагыйрәләр менән бер рәттән яшь авторлар Солтан Миңлебаева, Рәзилә Рызкужина, Ринат Сөләймановтарның шигырьләре балаларны һөендерде. Журналда шулай ук әкияттәр, юмактар, мәкалдәр, башваткыстар, ребустар, комикстар, көлдергестәр, балаларның кызыктары, шулай ук бәпембә бите сыга. Журнал әле лә балалар күңеленә изгелектең, илһөярлектең тәүге орлыктарын һала.